Сәлем достар, Қазан Қойны подкастының 9-шы шығарылышы башланып кете. Студияда мен Тәбриз, Рәдиф, һәм Денис. Yok, просто yaxşı звучит Тәбриз, Рәдиф һәм Денис. Параппа. Денис абай Бәдредин, сәлем. Башлап җибәрәбез бу яңалыкларны 30 август белән. Чөнки безнең булды. Ниһаять бездән өлкәнрәк кеше килде. Безнең тапшырык. Җыен яшьләр киләләр анда. Нәрсә сөйлиләр. Ниһаять бер акыллырак фикерләр без шештирбез. Шуладыр. Дип өметләнгән идек. Без аннары дип әйтәбез. Әйдә. Әйдә. Бу юлы без бер-беребезне битней бүлдермәскә булдык. Һәм безнең беренче яңалык ул 30 август республика көне, суверенитет көне. Һәм бу көнне бик күп мәдәни чаралар гадәттәгечә шулай бит уза, халык бәйрәм итә. Һәм без инде берничә тапшу сөйләп килдек. Таткульт фест турында ул ниһаять узды. Һәм без дәвам итәбез ул турында сөйләргә. Рәдиф аны, менә сөйләдек, кешеләрне кыздырдык, типа нәрсә була, тегесе монсы, хәзер нәрсә булды турында сөйлибез. Денис абый, син нишләдең анда? Ничек сиңа бу фестиваль? Син икенче тапкыр киләсең инде. Икенче тапкыр алга табан барган. Төрле эшләр әлдә әйбәтрәк алып барылды. Безнең өчен билгеле ике чыгышым иде. Yani үткән елны бер иде, бу елны 2 иде, киләчәк елны ничә булыр? Син алып барышы булырсың. Денис культ фест булачак. Аерым сәхнә анда. 6 сәгать буе. Һәр хәлдә ошады димәк әле анардан әввәл дә сөйләнгән бит. Бу минең хиялем, моның кебек әйбер минең хиялем 30 ел булган. Нәрсә әле үткән елны да бу елны. Шуның өчен мин бик дустым Муса кебек әйтә, мин бик кайнагат. Миңа ничә яшь, шуның хәтләр Денис абый хыялына. Син тугач хыялана башлады инде. Гафу. Яңгырады безнең. Димәк, Денис абый кара, сез чыгыш ясадыгыз The Sound of Genghis Khan дигән төркем белән. Анда яшьләр бар иде, шулай бит. Бер яшь. Бер сәхнәдә булгач мин син. Безнең бу подкастта утырган бөтен кешеләр дә бер сәхнәдә чыгыш ясадылар. Рәдиф тә 2 тапкыр чыкты бит. Син Рәдиф Абадели белән чыкты. Мин тагын 1-2 тапкыр чыга идем, просто уже көч җитмәгән. Чыгар идем. Сораганнар идем, тагын 1-2 тапкыр чыгарга. Бер сәхнәгә. Син гоманчыкты тыңладыңмы башкаларны? Biraz vakit vekinde Mondi festivallarda bir taraf şulay bolar. Sen evvel üst çıkışına hazırlanasın. Ana üst çıkışını yasıysın, ondan kitesin, biraz arıysın da, biraz nitesin tegi. Ruhlanasın da, şulay türlüsü bolar. Anada son belki aşağı kitesin tegende monda. Anada indi bilgili elde anda artistler bolsa barıp karıysın belki. Şol min bik küp ölgürmedim tınlarga ki närseni min işettim. Bara bir kübürek şundi bu zamanga oşagan minim içinde yaڭırak äýberler işettim. Niçik bigerek de yaş hatın solistlar, ýa-ki kız solistlar niçegalar jörli, yani o stil, o teknika hem stil niçegalar jörli. Kızlarnıkı. Нәрсә белән? Ol biraz ник kebek tege tugan telini yazdırdı kız bit kaya Dina bilen min jörladım. Ana soň o kız kim kaldı kıyır ay niçe anın ismi de ay yok. Aygül. Bak niçe galar Aygül. Ala niçe gol Avstriyadan. Niçe galar ol jörda ol ritimde tavuşny biläler. O zaman яңа төрле әйбер. Ул ниндидер тавышны яздыра, шуннан соң аны бит итеп ясый шул вакытта. Юк, аны нормал җырлаганда да. Нормал җыр. Яни ул стиль ничек җырлыйлар, ул айырыла. Бездегендә дә ул минемчә бата интересант кайсылар тагын аны яратмыйлар әйтә. Әле bütün яшь кызлар шулай җырлый, чөнки бәлки Риханнамы, Миханнамы кемдер шулай җырлый да алар да җырлый. Шулай булган яны. Ксерок сечләр, ләкин ул нормал, чөнки без дә бит шулай. Без ничек гитара уйныйбыз, ул каян икән килә. Без ксерок салдык күбәр битләр. Во! Денис абый, ни? Башкарманы алып килдегез.
biz inде бик каты аңлаттык кешегә аңлатасы да юктыр инде. Бу инде тарихи момент дип. Менә алар шундый реюнион ясыйлар, киләләр. Килгән иде күп кешеләр, кем менә бик ярата башкарманы, шул төркемгә инде. Пластинкаларын үзләрендә саклаганнар, шулай бит автографлар куерга килделәр кешеләр. Бу хәзер кире кайтасыз да, бу башкарма кире тарала да биттеме? Ничек? No әле biz tabii nilerine tegi kommentlarını ki hislerini kararız. Çünkü әле biz әле ümit de sabit de min biz elde monda tigrer kayıttı Finlandiya'ga. No herhalde anın tekli algatavan baraldık anda Dina hanım tegi teklif etti jiyalırga berge. Şol indi küberek köreşeretçinde şimdi kunak itergetteli biz de barabızda. Da anda oylim anda beline başlı nerse teliyiz. Çünkü onda bilgili törlüçe bu tarih, ozon tarih anın bilen başlığızına vat mümkünlerinde biz bit 91-2 yıllarını devam etken bulsaydık. Biz minaytabel nindi zor artistlar biz bulargan bulardık. Әлеге Sovetski Soyuz. Bütün kaya Tatar halı yaşı. Çünkü Moskva hem Peter konsertlerinden son mina tuptura ettiler. Ufadan mı bulsun kamusu? Akça problem tügül. Baş maksat gilegez. Çıkışız. Da min anladım. Min eli açıldı işikler. Eli bizim mümkünlüğü biz hot nersege var. Hot Tatarların abbası bulargan. Nersege ne? Bunlar vazgeçti. Başkalar yok biz dilemi. Biz artık zor vakitte. Şunun için bizim... Tabii. Lakin min hiyallengenim wow, ele nitemiz, ele kitemiz, ele başlı, ele şundan da. Dan şun arka. Ele anarısın, ele bu konsertlarga kilü alar için, barabızda için bilgili bir zor haberle. Çünkü ol his gerek aitti. Ol bunda kazanga kilü ol motivasyonu verdi, alar repetisyonlar başladı. Danarısın çın küngülden tırışa başladılar. Yani anladılar anda sahneye barganda bizden kötüler şuluk derecenin else biz idik 89'da biz o vakitne yakışıydık. Yani bizim Munavda cır yakışıydık. De tabii her nerse mümkün. De bizde yani o химия ягындaki oylasağız betülde dina alar jırsı bulup berberlerine ayrı tüp yani tavuşlarlarını. Lakin ayrıla. Lakin alar bir yakşı bergek ile. Yani niçe verdi mondi situasya kaya iki solist var anda biraz nikile. Yarış ki minsini yarat, minsini tegin yarat. Bunlar baytak tuptura yibere berberlerine kritik azit bolsa. Lakin de berberler ben etik yaratı beşliler. Anda aralarından indi de problemler yoktur. Da ol zor eyber. Çünkü ansamblına uylasağız algatavan barga. No, Batu Alkara olan di keşi ol yuvaş keşi, yakşı keşi. Da ol bik talantlı. Yani anın arkali bizden di tübebiz yakşı. Sabit Nasreddin. Big heybet percussion drama. Raif Hayrullah hazır. Nasıl yaşların? Alar yakşı ikisi de. Arabin şu soru mene biz өткенде 89-нчы чыгыш жаткандар 30 yıllık insanlar. Siz anda şol bir 40'larda idiniz barabız da bitinde. Ben şol tiralarda idiler min şu 20'deydim. Эйдер. Ягни син бу жырында ягадан башкарганда син үзүң ничек киши истесиң бу вакытта? Ну, ниндей бир 30 yıl узгач шулук күйлөр, шулук аранжировкалар, кадатта шулук табыш хаттайын да, эми бир кат шабыштар да хатта өзгөрмөгөн. Бик сейр хатта кишини 70-ке 60-ларга жеткенде инде бүтүндөй башкача аңгырыйлар алар. Сенин ишин нече болду, ул ниндей хислер сен? Ну, сахнада турганда. Ол билгили анда шул ностальгия килди. Nostalgia hisler çıktı. Niçin aytayım biz anın turuna biz uylandık. Yanı programı, ana min bildim realizm şol alar yanı programını yakşı öğrenmeyi. Çünkü ol anda niçin biz kazan için öğrendik de nindi tüp bizdeydi. Bu ayda çıkışlar bilen.
O Kazan'a kili zor ayberdiler ki bizde başka çıkışlarda bulgan idi yıllar boyu bütün vakit. Kazanda bulgan idimi? 89'da. Şundagına bir tapqırmı? Yoğanda bir 4 konser. 4 kana tapqır bir kana kelgenler indi men. 1 kiloda? Eyi. 4 konsert Bitti başka. Ana nidaydık? Arca'da mıydık? Arca'daydık. Ana da bir kolhostaydık yolda. Moskova üteli vardık. Moskova'da bizge retlediler. Ana da bir plastinkanı yazdırdık. 91'de Teatr Estrad 2 zor konsert Moskova'da. Anam Peter'de şolay bir zor konsert. De biz Kazan'a kiliyden evvelinde 86'da Kaustinen o bir zor halk müzik festivali. Hem bu 86-89 arasındaki yıllarda bizde bizning 100 çaykiçerden tışta konsertlarımız oldu. Yani biz andi bu ansambl dikası bütün kat işledi. Anan kilde Kazan'ga o bizim rutin yakşıydı. Öyle ki biz 10 yılga, 20 yılga seryozni bir nida tecrübe yok deyinde. No yarı indi. Kayber muzikantlar bir jirni ömür boyu jirdi. Lakin de ol nerseni anladık, nerseni sizdim de anladım. Bizning o zaman işlegen aranjirovkalar elde bu könlüde yarısı. Yani derecesi yakşı. Biz andiki bu alandaydık. 89'da alarını yasaganda. Lakin de bir ikinci yaktan anladım. Hele indi yolunun ahırına gittik bu aranjirovkalar bilen. Hele biz takamalar bilen kilsek onun indi de zor niyetteki yanı haber tügül. Yani bize kadar nedir başka yasarga. Gerek yanırtırga üze bizni. Kızık bulur idi yaşlarını yetiştirdi diyen sabı. Çünkü elbette ol başkarma bilen lakin görüne bitinde sizning türkümde de oynadılar hem yaşlarını şahsen bilgen kişi bularak hem de ailelerde her birisinde gitarra tramanda ni alar baribir tege muzika bilen şug'ullanalar kubisi. Lakin yaşlar arasında elindedir türkümler buldurup alar çıkış yasap yürgenleri eli yok. Bulsa ol bir kızık bulur idi. O iş tabi usalrak belki müzik. O kızıksındıra idea. Problem diye beti bu lakin de nerseden ol biraz sonra min bir tapkır yaşlar bilen ansambl yasadım. O vakitte Ümit Küpme'de 17 yaşında 16-17 yaşında ana soğanda Amir ideanın niyetege yaşarak bıraktıydı anda benim Nail Baravanuna da var yani 14-17 yaşı arasındaydılar anda bir niçe. De alar bilen min şulay argattim ettim. Bir iki yıl min sizin bilen eşliyim. Şundan üzügüz. Ana şundan üzügüz çünkü min bik ozak sizin bilen torsam siz minim stilde onu başlısınız. Da o minin telegim tügül. Yani sizin kadar üz stiligizini tabarga. Üz aranjirovkalarını tabarga. Lakin daha da Ümit gitti askerge. Tegesi gitti onda. Bu zamanında altar aldı. Yani yüzlerinde bu olmasa içinde o telek. Ana bik ağır eşlerge. Öyle avardan da yaşarak buğun var. Da bizde iki kız var 16-17 yaşında. Bir gebecirliler. İkisi de bir gebecirliler. Anda bir yaşarak saksofon uni, kem gitara uni var. Anda var. Avarda kerek de yiştirga. Sorav gitara kem yiştira. Ana ikinciye de yüzlerine yiştirmi. Biz ne bit? Biz The Sound of Genghis Khan biz 18-17-16 yaşındaydık. Biz de bit kim de yiştirmadık. Kilegiz mağalar oynardık. Siz üzügüz biz çünkü biz diledik. Siz koylarda oynayan idiniz? Garajda manda Tatar yurtunda. Yani bu Sound of Genghis Khan bilen biz de yakışıydı. Anda meçet yurtunda oynayaldık. Nana fin dostlarım bilen, fin ansambıllar. Alar bilen indi badballarda oynadık. Kızık. Kilese haberine. Ya 15 minut gitti. Deniz abi stiline kirib gittik. Biz гадәттә тиз шабай. Demek 30 avgustda boshqarma bilan tatkul fasqina tugul. Nidir başka birler bulgan eken. Әйе. Buldu mu? Kamal teatrı qarşında Tugarak oyun bu folklor festival. Demek anda türlü төбәкләрдән килеп үз төбәкләренә хас булган киемнәрдә, музыкаль инструментларда
җыр биюләрен күрсәтәләр. Һәм аның кысаларында уйнагыз гармуннар. Мин аңлавымча конгресс булышкан оештырган менә уйнагыз гармуннар. Мин хәтерлим әле анда эшләгәндә шундый сүзләр тегәйдәгез уйнагыз гармунны, менә әйбәт диде. Ничектер түгәрәк уен. Ләкин укыдым, хәзер ничектер түгәрәк уен теге Сүрелә башлады бераз. әзрәк сүреләме ул 4нче тапкыр Казанда оештыра, ә элек ул төбәкләр буенча йөри иде. Һәм аларга ул файдалы иде. Икенче кызык әйбер миңа шаккатырды, халык саны бик күп иде. Димәк, Камал театры каршын мин бер тапкыр гына күргән бар тулганын. Ул килгән иде Семи Юсуф мәле, теге җырчы. Сами Юсуф. Ул килгәндә тулганын күргән. Һәм икенчесе уйнагыз гармуннарда. Һәм реально халык күп иде. Димәк, түгәрәк уен турында син ишеткән име 30 була дип? Ну, инде, Мин ничектер теге ишетеп Юк, чөнки теге фольклор үзәге буенча вакыйгалар булгач, түгәрәк уеннарның шундый бер төп җисеме иде, чарасы иде, ягъни алар бәлки аңа шуңа тагын ягына кайттылар, менә күрсәтергә бездә эш бар дип. Чөнки хәзер вакытта фольклор үзәгеннән сорыйлар инде. Менә хәзер җитәкчегез алмашынды. Нәрсә бар? Күрсәтегез, ниһаять, нинди эшләр бар. Мин нисәсен гаҗәпләндерә гомумән. Ну, кеше җыела татар гармуннарының киләүләренә ишетүне. Нисәсен. Аз кеше җыярга тиешме? Апойдыгыз пауза. Әйдәк да. Ильяс далеко, да, он ищет пока. А вы еще долго будете? Ну, еще минут 20, наверное. Ну, просто до 7 висел этот бронь, поэтому придется. Ну, давайте мы минут 15 поговорим. Все, ладно. Әйдә. Сесен гаҗәпләндерә гомумән бу якта. Гаҗәпләндерә, чөнки беренчедән элек шундый момент булып алды 30 август вакытында. Ул шәһәр көненә теге әйләнгәч, бөтенләй татар площадкалары, мәйданчыклары юк диярлек иде. Шундый азайды. Әле бу шундый беләсезме, дулкын барды. Мин кичкенә чакта ул әлбәттә теге фотоларда күргәнсеңдер, шарлар күтәрелә Татарстан байрагы төсендә, бөтен булак ябык, кеше йөри янда, миллион кеше урамда. Шуннан соң ул сүрелде, татар темасы бетте. Хәзер ничектер киресенчә беләсезме, теге монда да татарча бар, Кремль алдында Айдар Файзрахманов. Үзебез әйткән бит 30 августта концерт булырга тиеш дип. Әйттек, менә син. Менә шатланып әйтәм, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Димәк, әле түгәрәк уенда, димәк, үз урынын тапкан. Ләкин мин дөресен әйткәндә, түгәрәк уенның һәм башка шундый чараларның 30 августка багышлап уздырылу якыт түгел. Чөнки ул ничектер менә дәүләткә ул уңайлы. Аларга да әйтәләр. Нигә Сабантуй вакытында ясамыйсыз, мәсәлән, печән базарын? Шундый сүзләрдә ишкән бар минем. Мин әйтәм, нинди Сабантуй, нинди печән базары вообще күз алдына китереп булмый. Мин дә түгәрәк уенның үз урынын табуын теләр идем. Димәк, кеше булгач кызыксыну бар. Регионнардан килгәч, димәк, аларның хәрәкәте бар. Яме шундый. Алар үз урынын тапсыннар иде. No Finlandiadan şundi misal aitin. Kaustinen folk music festival Beratnalık. Yani bir keçkine şehirde 300-400 kilometre Helsinki'den. Anda Beratna festival oza. Anda bu ayber nersini söyledin. Anda o şolok var. Fin halk türlü rayonlardan üz kiyimlerde bilen kilgenler, üz stilde muziklardan oynuyorlar, biyiler. Anın yanına kertkenler biraz alardan ayırım baranan sonunda dünya muzika yani world music artistler Finneke de başkası da anarasın baralda folk rock stilde. Lakin de bu ayberler alar teki nersenesin söyleyen alarga zor oran bereler anda anasın yani anda avlak var anda şimdi oranlar var kaya 50 kişi 100 kişi de belki bir yala yani halk büyülerden üzerine iken. Кичкенә мәйданчык. Да ана керәгидә айырамар ясарга. Yani bu Kaustinen кебек. Ул бер атна барган, ДК Ленинада. Һәм алар Крылья Советов бар, Авет Изелеш районында, шунда уздырганнар, димәк, чыгып нәндәйдер. Күрдем я. Промежуточная биеп. Ләкин анда инде әлбәттә теге халык та җыелмаган, ничектер менә ул Казанда уздырылу, аның ни файдага түгел. Ну, 30 августта түгел инде, күп нәрсә. 30 августта Казан. Айрым булса иде, ул һәм мәсәлән булса иде.
хәтта төрле халыклар, ну, бераз ул шулай хөкүмәт өстеннән бит. Без аңлыйбыз каян килә ул халык кешесе. Ну, то есть һәрбер клуб там авылда бар шундый әбиләр җыела торган. Юк, әбиләр җыела торган инде бер клуб, анда алар җырлыйлар инде. Алар өчен минемчә, ну, икеләй беренчедән әлбәттә әбиләр өчен мин шат. Иншалла буның дәвамы мин күрмим. То есть әбиләрдә шикләнә бу. Ягъни яшьләр өчен мәсәлән бик астыр минемчә. Мәсәлән, шул без узган тапшыруда сөйләгән крутушка турында. Шул крутушкада бик киләләр анда һәм алар төп проблема мәсәлән, аларда менә шул татарча җырлый торган ансамбльләр ничектер бик азрак. Ничектер мөһим. Русча җырлый торган бик күп һәм икенче берәбер алар бер буынга гына тоташкан инде. Менә шул 60-70 яшьлек әбиләр. Түгәрәк буен турында әйтәсең. Түгәрәк. Ну, гомумән, менә шул фольклор ничектер башка үзмен. Мәсәлән, без бераз русларда бар шундый, мәсәлән, урта яшьтәге бик яшь булар бар. Без белә торган кешеләр инде ул. Әйме, Духов, юк, бездә Казанда Духов день, дисәм белә, Оберег, әйме. Бик яшь кешеләр районнар буенча йөриләр, җырлар җыялар, бик горур итеп алып баралар. Ничектер менә бездә ул бер кайдыр юк ана шундый башлангыч. Минемчә, ну, бәлки белеп бетермәде. Риваят, сырнайлар бар. Ну, риваят сырнайлар дип инде алар бит шундый, хәтта белмим, теге матур киемнәр белән, күп акча эшли торган, ну, акчалы шундый дәрәҗә. Әйе, шундый дәрәҗәле. Үзлегеннән менә без җыелдык. Сообщество. Әйе, без эзлибез, мәсәлән, менә без Сарманнан, менә Сарман җырлаганнан башкарабыз. Андай бер миңа кайда җитмидер сиңдә. Тирәнрәк һәм тагын бер хәбәр әле 30 булды. Мин аны кызык соңыннан сөйләп куям белдем. Ниагара шарлавыгы, димәк, водопады. Димәк, аны Татарстан байрагына буяп, анда салют бирәләр аны, андагы Канаданың татар җәмгыяте. Шул Алима белән Маратлар йөрде инде атларыннан. Әйе. Һәм иң кызыгы, без керәм әти янына, әти телевизорның каналларын күчерә, һәм Звезда телеканалы бар. Бу димәк, Россиянең армиясе хәрбиләре белән бәйле телеканал. Димәк, анда һәр вакыт сөйлиләрнең яңа корал чыккан. Һәм аның яңалыкларында гадәттә инде Татарстан турында ишетмисең, ә монда менә Татарстан көне уңаеңа Ниагара водопады. Һәм икенче хәбәр, шунда ук бирәләр федераль каналдан. Шәк-шәкне космоска җибәргәннәр һәм ул беләсезме син ул хәбәрне? Минемчә эшебез тамам. Без тагын да зорак эш эшләй алмыйбыз инде. Ниагара буялды, шәк-шәк космоста, тагын нәрсә калды. Бәлки нәрсәдер җир төбенә казып чыгар куярыз. Туган авылымда иң зур талкыш хәләвен пешергәннәр. Әле Тукта тәбриз. Зур, горурлыгым шул кадәр. Ташып чыкты. Йөрәк туктый ала. Бүтән ашамлыклар космоста. Ярар, дип сиңа менә сезгә икегезгә шундый теге горурлык белән тулган кешеләргә шундый бик гади хәбәр. Әлмәттә Тукай һәйкәле бар икән. Әйе. Һәм ул Сәпиттә анда. Әлбәттә. Сәпитнең руль алдында бар бит инде. Чөнки Әлмәттә кеше Сәпиттә йөри, шуңа Тукай да Сәпиттә. Популярлаштыралар инде. Бәлки ул Сәпиттә Әлмәткә килгәндер ул. Кайчандыр. Уразкига барганда. Ярар. Һәм аның алдында менә шул кәрҗиндә кичкенә генә шүрәле яткан булган. Кәрҗиндә шүрәле. Дәвам ит. Әйе. Һәм шуны урлаганнар. Кемне? Шүрәлене. Әйе. Кичкенә генә шул кәрҗиндә утыручы шүрәлене каерып алып киткәннәр. Әйе, моның турында хәбәр иткән Альмет Public Art, беләсезме син аларны? Ул сказки о золотых яблоках дигән проект Әлмәттә. Алтын алмалар турында әкиятләр. Әйе. Менә бу проект әйе. Шүрәле кемгә кирәк булган нәрсә өчен? Нигә аны? Ул кичкенә булган бит, әйме? Бармаклары озын. Ну кичкенә дип инде. Бәлки ул массажер. Кичкенә генә массажер булган, белмим. Сәер бит инде берсе бакчасына куямы. Юк, монда бернинди символика әйбер үзәргә кирәкме? Чөнки, ну, ниндер бер әйберне дөрес беркетмәсәң, бәттән урлыйлар. Җәмәгать әйбәттә беркетергә кирәк шүрәлене. Әлбәттә син күрсәң ниндер бер Әлегендә Әлмәтнекеләрдән сорасаң, алар әйтә, бездән түгел, ул кимдер тыштан килә барлар. Бәлки азнакай. Юк, кичкенә генә шәһәр бит әле. Аны берәрсе барып теге бакчасына куйса күрә бит. Ул шушы, ана кимдер башка килә. Мин аңладым, моны просто теге металлоломга алып илтеп атканнар. Менә кызык булды, әгәр шүрәлене калдырсалар,
Тукай югалса. Тукай, иә, шул. Сәпитне урласалар. Кемдер аны йөри дип Ем йөри. Аннан кире кайтаралар эшләмәй. Ну, беләсезме, мин бу хәбәрдә искә төште һәм шундый бер бәйләнеш бар Финляндия белән. Бар Рафаэль Сайфетдинов дигән сынчы, скульптор. Ул Финляндиядә яши, үзе Нижгар татары, Петербургта укыган. Без моннан алда сөйләштек, Дениз абый белми икән аны. Бөтен Финляндия татарлары Нижгар татарлары. Ничек тә булса да. Кеше әгәр Нижгарда яши икән, ул бик каты итеп Финляндия күчәсе килә. Анда Казан киленнәре бар. Үткәргән иде шундый опрос Нижгар буенча, сез кая китәсез? Барса әйтте Финляндиягә китәсез. Әйе. Һәм аның күптән түгел генә Казанда күргәзмәсе булды. Моя маленькая Финляндия дип атала иде бу. Кичкенә Финляндия. Шулай Там атала иде. Суменлина, Наседаранда шундый сүзләр хәтта яңгыр иде. Һәм ул ясаган иде безнең ат. Шулай ук заманча ясалган Кремль кирмән буенда, Бауман башында. Һәм ул килгәндә соңгы тапкыр әйтә, "Тәбриз, мин килдем, аның анда алмасы бар." Нәрсәле? Атның аркасында. Һәм ул әйтә, тагын урлаганнар. Ул шулыкмы икән кемтеге? Шурәле булган. Шул кеше бәлки. Минемчә бу маньяк шундый. Ул алма урлаган Шурәле. Минемчә Рафаэль абый аны махсус эшли, чөнки аның бар Шиләбедә дөясе торанда, дөя Камал. Һәм аның башында да ниндидер кичкенә әйбер эшләп куя ул, һәм аны ай сайын биреп алалар. Бик Димәк, ул махсус калдыра, теге башка җирен бозмасын өчен шунысын гына. Ул әйтә, барган, ясаткан, мин карап килдем, узган атнаны теге алмасы исән сау басып. Бу уңайлы бер. Син заказ бирәсең, яңартасың, яңартасың. Сен акча кирәк. Яңадан яңа. Ул шайрона уны ишетсә. Шартабыз. Килмәгез, хәр безне кыйнамагыз. Ну һәм сказки о золотых яблоках менә бу Әлмәт турында да әйтәсе килә минем. Ни өчен миңа алар ошыйлар, чөнки алар заманча проект ясыйлар. Күренә инде Татнефть спонсор булгач, ул ничектер масштаблы. Күп йортларның кырыйларына ясыйлар, чакыралар рәссамнарны. Димәк, урам рәссамнары. Ну, инглизчә мурал дип атала ул. Ягъни граффити түгел инде, менә мурал теге махсус рәвештә ясалган рәсемнәр. Бизиләр. Әйе. Һәм төрле илләрдән дә чакырылган кешеләре бар. Һәм аның күпчелек темалары татарчалар. Әлифба темасы, әле яңа рәсемнәрен карадым анда. Түбәтәйле Кастранда, шундый авыл күренешләре дә бар. Һәм ул бик заманча һәм татарча. Ниндидер кешеләр дип без белмәгән. Ясыйлар заманча татарча Әлмәттә. Татнефть акчасына. Сине тавышсыз калды. Сине кытыртый хәлләр. Минсез уза. Кемдер нәрсәдер татарча заманча Әлмәттә Татнефть акчасына минсез эшлиләр. Күпме түзәргә булмый. Юк, ну рәсемдән сәмия бу вакыт, ну бу турында фикерем инде. Әлмәт гомумән ул шундый теге нидер бер милли шәһәр түгел инде. Мәсәлән, Казанны әйтеп була. Бу мәсәлән, ну милли йөзе бар. Йөзе бар. Инде мәсәлән, Шауны әйтәбез, ул мультикультурный шундый моно шәһәр инде. Камаз анда. Әйе. Без әйтәбез, мәсәлән, Зеленодольск ул күбрәк рус шәһәридер инде. Ну, минемчә анда. Алабуга, мәсәлән. Алабуга, мәсәлән, Спасская ярмаркалар. Ну, я шундый бердәр инде. Әлмәтнең гомумән шундый йөзе юк, чөнки ул бик теге бик яшь шәһәр. Ну, кайчан буракка килде ул? 50-нче елларда инде. Мин просто мин гәҗиттә укылган бармы 50-нче елларга җилләрдә менә яңа шәһәр, Әлмәт, анда шундый репортажлар язар иде менә анда дип, кая еракта анда төтен күренә, һәм анда нефть чыга инде, ачтылар дип инде шундый. Романтик шундый булды яшь кешеләр. Әмма минемчә, әгәр дә мәсәлән ничектер менә хәзерге вакытта аңа шундый яңа төсмәләр бирсәләр, кеше бәлки үзе әүвәлләре шундый шәһәргә, әйеме? Әйе, мин дә килешәм сиңа. Шуңа күрә Һәм алар бик яхшы теманы да алганнар. Чөнки бездә рәсем төшерү заманча. Ул әллә ни үсеш алмаган. Ничектер менә без ГСИ яңадан ачылды. Шунда гына мәдәни сәнгать галереясы. Шул галереяда күрәбез, әмма анда да бик күп безнең менә Казан рәссамнары әллә ни теге зур выставкалар ясамый, шулай бит. Һәм ничектер без беләбез Шаймарданов, берничә исем беләбез инде, барыбер теге ниндидер яшь, якты йолдызлар юк менә ул рәсем төшерүдә. Анда күп рәссамнар чит илдән килә.
Гоман. Хәтта. Һәм кызык инде ул яктан. Алар тәэсир итәчәк. Тәэсир итә. Димәк, бу алар рәсем темасын үзенә алсалар, әлбәттә, мине уйлыйм бик яхшы булыр иде. Ул нишаларның көчле булыр иде. Чөнки Казанда ул шулай ук дигән минемчә әлләни кеше юганың шундый заманча сәнгатьне. Именно рәсем төшерүне. Монда тарих бар. Тарих тәэсир итә. Әйе. Тарих Казанда яшибез, бездә 1000 ел. Монда бер нәрсә токылга ярамый. 100 000 ел. Беләсезме, мен нәрсә ул яктан бер кисен караган бар, теге бар иде, теге BMXer. Сәпитәйрүчел Кремль буенча йөргән. Шул яңалык. Мин башта уйлаган, без җибәрү Султаман, анда бер бик яшундый сәпитәйрүче бар, экстремал. Мен аны күрдем. Башта, мен карадым, аяклар аны бер атна төшергәннәр икән. Ул теге бер юлы бармаган икән ул теге. Без күргән идек, шул йөргән бөтен Кремль буенча гына сикереп чыккан юк икән. Бер атна буе, аннары бу әйберне алар бер 2 ел элек алып килгәннәр Кирмәнгә. И бер ел ярым сөйләшкәннәр. Рөхсәт бирегез дип. Рөхсәт бирегез. Аннары шул аннары төзегәннәр шул теге конструкцияларны, һәрбер винтны теркәп, бик узак барган бу. Инде француз командасы төшергән моны. Бик узак эш. Ну күренә бик сыйфатлы ясалган. Һәм мин башта анда уйлаган идем, алар ничек тә спас манасына тиярде. Хәтта менә минем тимиләр икән. Анда бер кайчан да бер кайда теге рөхсәтне әлбәттә инде бер рөхсәт бирмәс иде. Тәгәрмәч белән бер диварга тияргә дим инде. Һәм мин бер чөтә күрдем анда бераз. Уйладым. Һәм минем чөтә шумлык барлыкка килде. Минем дә шул моментта. Һәм ул вакытта мин чөтә икеләтә башладым. Ничек инде мин андый әйбер әйтә алмыйм. Ничек алар безнең Кирмәнгә сәбите белән. Икенчедән тиләр инде. Нәрсә булган тимердән нәрсә булсын дим инде. Ул мен кеше ничек түгән. Рәдиф, әсин беләсезме, сәпиттә кергә ярамый бит Кирмәнгә. Әйе, ярамый. Анда бит полиция килә дә әйтә. Это исторический. Ул тарихи монда сәпиттә. Анда парковка бар. Куй сәпитеңне җыяу бар. Әйе. Мин әйтәм, монда бит чиновникларның машинада йөриләр. Яшәү. Нәрсә сәпиттә була? Юк, ярамый, бу тарихи урын. Димәк, мин моны күргәч шатландым. Чөнки бу беләсезме, күп кенә бит илләрдә, шундый кичкенә шәһәрләрдә, Европаның андый тарихи кичкенә шәһәрләрдә Кирмәнме, шундый үзәк мәйдан, ул иң шундый живой урын, шулай тере урын, шундый җанлы урын. Анда сату да итәләр рәхәтләнеп, анда концерт та бирәләр, әллә нәрсә эшләп бетерәләр анда. Ә безнең Казан Кирмәне шундый ни була инде теге. Бүтән бик каты музейный. Бер нәрсә дә тияргә ярамый. Һәм ул аларның ачык булуы шундый экспериментларга, шундый прецедент тудыруларын мин ошаттым. Димәк, хәзер әйтергә була. Карагыз, сәпиттә йөргәнне монда ярый бит инде музыка уйнарга. Түгәлләп, шундый фикер, теге түгәрәк ясам инде, кире кайтып, менә Таткультфест ул Кирмәндә. Әйме? Һәм минем уйлар иде, Кирмән бик үк туры килми Таткультфестка. Кирмән гомумән ул музей, шундый тынычлык, кирәсәң дәйме теге, мәсәлән, ширкәүләр, мәсәлән, мәчетләр, мәсәлән, башка төрле. Әйе, шундый йөрисәң анда, монда димәк рэп укыйлар. Усал сикерә анда, кеше шулай минем анда якында гына тегендер каберләр хәтта. Вот туры киләме ул дөрес әйткәндә, кабул итәме ул Кирмән гомумән монда әйберне. Яисә ничек тә менә каршылыклар туры килә. Вот син mesela уйнайдың пушечный дворда. Пушечный двор ул хәрби бер урын. Анда элек менә шул ядрәләр ясыйлар иде. Һәм син анда музыка уйныйсың. Татар музыкасы. Ничек син бу урын син кабул иттеме ул гомумән? Ничек сиземме син каршылык яисә тулысынча? Min sismedem lakin da var tabii şimdi baran dinetçi ayverler. Kişiler anda her vakit bir katı ayrım fikirler. Kaysalar bir anateli, kaysalar karşı koya. Danadan nice tapkar oluştuğa. Tava keragide tabii nimsa hürmet gösterge. Yani nimsa oranın yani anın şimdi tarihi bolsa, zor tarihi bolsa. Anda kerag nice aytayım. Min ana kabul item minden sorasar. Çirkevde klasik müzik yaki ni şundi akustik müzik unasalar idi. Bunda bulgan idi bir tapır festival. Теге шуды теге хорлар уйнаган. Мен килгән бик мотор анда акустикасы шундый кеше. Ләкин дә син ничек карыйсың çirkevde heavy metal дисең. Вот. Шол ни ana авырайта мин дә алай үземне ачык фикерләр дип тотам, ләкин аны мин уйласам no min bit Müslüman min Hristiyan tügelläkin var alarning Allah'a ibadet yurtu. Anda indi heavy metal oynalsa
Ana inda uili başısın olsun dörös oranma. Lekin classical music bolsa, lekin akustik müzik bolsa. Менимче, Мен барачны тыңлаганда шундый хис калды. Улим бу урынлымы менә монда? Ha. Әле мин күрмәдем. Мин нәрсә уйлыйм, менә миңа килгән нәрсә белән ошамый, ул булай да диварлар белән журналган, әмма һәм калакта кеше шул теге якта йөри, алар бәрәм итәләр. Бер дә белмәсәм дә булган. Мин теге юлны караган, теге салют уза, кеше ура дип бара. Мен әйтәм, җүләр менә монда айгыр хәл чыгыш ясый. Сез беләсез, хәтта. Сезнең башта килмәй, менә кергә генә кирәк, менә Танинский баннер ашында. Бәлки аны чынлап та кимнән тышта чыгарга кирәк. Бар теге менә дворец земледелия, бар теге ярмарочная площадь, бар менә 1 май мәйданы. Нигә анда да башка мәйдан чыгару зурмаска, чөнки без күрәбез, анда җитешми, теге җитми урын дөрес әйткәндә. Бер-берсенә кушылмас. Чикләүләр дә бик күп. Әйе. Минемчә, ул бераз теге икенче елны бераз тагын диварлар аркылы чыкса, чөнки менән генә тормый гына безнең урыннар. Гомумән татар музыка шәһәргә чыгарга тиеш. Кирмәннән теге Посадка. Кирмәннән космоска шәкшәк. Алгатабан барга егетләр, алгатабан кирәк бар. Димәк әйдәгез, моны төгәлләп бер генә хәбәр укыйм. Фикер булса булыр, булмаса юк. Рәшит Заһидуллин Тинчурин театрының баш режиссеры вазифасыннан китергә җыена. Кебек дигән яңалык бар. Кемдер шундый сүз әйткән, имештер аңа аңлатканнар, китергә кирәк фәлән-сәлән. Ул 93 елдан бирле эшли һәм соңгы елларда бик күп хәбәрләр булды. Тинчурин театрында музыкаль театрга әйләндерү, режиссерын алмаштыру һәм башка сүзләр күп йөри. Гомумән, минемчә, бу ел кадрлар мәсьәләсендә бик шундый хәбәрләргә театр елында бердән-бер шундый алмашыну. Әйме, без мин бер шакырт. Мин моны укыгач, мин бер дә шакыртмадым, дөрес әйткәндә. Чөнки, мин кайсы театрда тагын баш режиссер алмашынган соңгы елларда. Әкият. Нонда карт теге кеше үзе теләге белән карт типендә, әйме. Һәммәдә яңа көч килде. Без башка шикелле, яңа режиссер килде дип. Амында әле аңлашылмый килер. Ничәмә ел буе, 26 ел буе эшләгән Рашид Заһидуллин китә театрдан. Ул шундый аның баш режиссеры түгел, анда ул хәтта текстлар, драматург булган, мин анда күп нәрсә эшләгән инде. Минемчә, гомумән Тинчуринга нидер бер шундый тетрәндерү кирәк иде инде, гомумән, чөнки ул чөнки аларның яңа спектакльләре мин күп нәрсә караган бар. Алар ничектер бик баралар. Менә бездә комедиялар бар, кеше безгә йөри. Әйме, без бераз гына эксперимент кертәбез, шундый эксперимент әйтеп булмый дөрес әйткәндә. Минем соңгы елларда теге бик яратып булган спектакльләр юк Тинчуринда әйткәндә. Минемчә, мин белмим бу кем киләчәк, чөнки булай күренми бит дөрес әйткәндә режиссерлар, зур режиссерлар. Әйме, бу шулай ук теге күрсәтә инде безнең театрның нинди хәлдә булуын дөрес әйткәндә. Безнең экспериментлар күп, чөнки безне форма белән эшлибез, менә репертуарный, нормальный, хади, шундый, шундый кеше, бергә труппаны җыючы режиссер бармы? Шуңа күрә минемчә әйтергә кирәк, Тинчуринга шундый теге, бераз кызганырга кирәктер, кеше, чөнки гомумән Тинчурин театрының теге тормышы беркайчан да булмаган инде, дөресендә. Алар ярты теге гомерен уздырганнар колхозлар булып йөреп, әле генә урнашканнар инде эзләнүләр башланды, башкалар, нидер бер тынычлык һәм үз урынын тапсалар иде алар дөресен. Амин. Ярар, рәхмәт барчагызга. Шуның белән безнең подкастта Рәхмәт. Кайна казан, кайна казан, кайна казан, кайна казан.